Суга батып үлгән Акбарсның иң атаклы җанатары, ягъни болельщигы Антон Агафоновны соңгы юлга озаттылар. Аның мәетен атна буе эзләделәр. Әгәр Антон бер генә әйберне эшләгән булса, бәлки исәндә калган булыр иде. Соңлармысыз, бу Эйчи каналы. Минем исемем Ленар. Мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Гайбәт булсынга түгел, гыйбрәт булсынга сөйлим мин моны. 12 сентябрь Антон Агафонов үзенең 46-нчы туган көнен билгеләп үтәргә дип Яшел Үзән районындагы ял базасында дусларын җыя. Барлыгы 10 кеше. Алар 2 төркемгә бүленеп һәм 2 катерга утырып елгада йөзәргә чыга. Шул чак көймәләрнең берсе һәлакәткә, ягъни аварияга очрый. Тикшерүчеләр фаразлаганча, һәлакәтнең килеп чыгуында катерны йөрткән кеше гаепле. Ул кискен маневр ясый. Катердагы кешеләр суга егыла. Ул арада икенче катер килеп, кешеләрне коткарып, аларны судан чыгара башлыйлар. Антон Агафонов исә әйләнеп капланган көймәдә түгел, киресенчә, ярдәмгә килгән катерда була. Судагы кешене төгәлрәк әйткәндә, йөкле, ягъни беременный хатынны тартып чыгарганда, ул үзе дә суга төшеп юк була. Аннан кала әле тагын 2 кеше суга төшеп югала. Ахыр чиктә коткаручылар 2 мәетне табып ала, ләкин араларында Агафонов булмый. Бары тик 9 көн үткәч, 21 сентябрьдә аны үле килеш табып алалар. Ахыр чиктә туган көнгә килгән 10 кешенең 4-се якты дөнья белән хушлаша. Юл һәлакәтенә очраган көймәгә 7 кеше утырган була, ләкин куркынычсызлык кагыйдәләре буенча ул 6 кешене генә сыйдыра алган. Иң гаҗәбе, көймәгә утырган бер кеше дә жилет кими. Әгәр Антон үзе дә көймәгә утырган башка кешеләр дә жилетларны кигән булса, бәлки исән дә калган булырлар иде. Бу вакыйгадан гыйбрәт алыйк. Куркынычсызлык кагыйдәләре юктан гына язылмый. Алар үлгән кешеләрнең каны белән языла диләр бит. Антон Агафонов Акбарс уеннарына бер матчны да калдырмый йөри. Бер үзе бөтен трибуна җанатарларын торгызу, көч дәрт сәләтенә ия була. Акбарс хәтта Антон Агафонов урынга билетларны бөтенләй дә сатмаска карар кылмакчы. Б секторы 10-нче, 12-нче урын турында сүз бара. Антон белән хушлашырга аның туган томашчасы гына түгел, Акбарс хоккей командасы да тулы состав белән килә. Агафоновны Казанның Самосырово бистәсендәге мөселман зиратында җирлиләр. Чәчәккә күмелгән кабер өстендә Акбарс хоккей командасының фирменный кепкасы да урын алган. Антон аны яраткан командасының бөтен уеннарына да киеп бара торган була. Антон Агафоновның авыр туфрагы җиңел булсын. Якыннарына сабырлык теләп калыйк. Инде дә сау булыгыз.